Оңышқа ирешүү үшін бір тік кенә ахмаклык та кирәк дип әйткән инглиз шагыйре һәм драматургы Уильям Шекспир. Оңышқа ничек ирешергә бүген шул хакта. Исәнмесез, сезнең белән белем дөньясы тапшыруы һәм мин аның алып баручысы Айгөл Имамова. Бүген безнең бу елгы соңгы чыгарылышыбыз узып баручы елның яңа геройлары турында сөйләрбез. Яшьләргә юл. Педагогик дебют Бөтен Россия конкурсында Татарстан укытучысы ничек җиңде? Россиянең уңышлы эш мәктәп рәтендә Казан лицее алдынгы булырга нәрсә ярдәм итте? Игелек һәм оста куллар дөньяны саклап калыр. Бөгелмә укучысы яшьтәшләренә ничек ярдәм итә? Казан укытучысы педагогик дебют Бөтен Россия конкурсында җиңде. Мария Гайнетдинова өстәмә белем бирүнең яшь педагоглары номинациясендә иң яхшысы булды. Ул Казанның 146-нчы ресурс лицейында башлангыч сыйныфлар һәм өстәмә белем бирү укытучысы булып эшли. Бәйгенең йомгаклау этабы Мәскәүдә узды. Быел конкурста илнең 54 төбәгеннән 700-дән артык мәгариф хезмәткәре көч сынашты. Финалга Россиянең 42 субъектыннан 153 кеше чыкты. Шул 146-нчы лицейның тагын 4 белгече конкурс лауреатлары булды. Алар барысы да яшь идарәчеләр, яшь укытучылар, яшь педагог-психологлар номинацияләрендә урын алды. Мәктәп үзе күп еллар дәвамында төрле һөнәри осталык конкурсларында җиңүче. Укыту һәм идарә итү тәҗрибәсе артыннан монда Россиянең төрле төбәкләреннән хезмәттәшләре килә. Яшь җиңүче педагог белән Эльвина Минабетдинова очрашты. Итак, в центр мы с вами обязательно ставим понятие «датчики». Теперь нам надо с вами понять, что такое датчик. Башлангыч сыйныф һәм робототехника буенча укытучы Мария Гайнетдинова 146-нчы лицейда 2 елдан да азрак укыта. Әмма яшь укытучыдан күп нәрсәгә өйрәнеп була. Бу вакыт эчендә ул шактый уңышларга ирешә алды. Быел ул өстәмә белем бирү укытучысы буларак Бөтен Россия конкурсында җиңүче булды. Какой-то останавливается, а этот робот запрограммирован для того, чтобы ехать назад. Давайте покажем, как же такой робот действует. От руки мы нажимаем, и от руки назад. Башта читтән торып этап һәм аннан сыгына Мәскәүдә финал. Бәйгедә укытучылар үзләренең белем бирү проектларын тәкъдим иттеләр. Мария Гайнетдинованың темасы өстәмә белем. Киләсе сынау дистанцион дәрес үткәрү һәм менә Мәскәүдә күптән көтелгән финал этабы. Биредә катнашучыларга халык алдында чыгыш ясарга һәм ток-шоуда катнашырга туры килде. Соңгы сынауда укытучылар төрле мәгариф темалары турында сөйләштеләр һәм әзерләнмичә сорауларга җавап бирделәр. Мария Гайнетдинова номинациясендә беренчелек өчен 11 кеше көрәште. Аларның иң яшь Мария иде. Я попала в 27 победителей. Мин 27 җиңүчегә кердем, әмма әлбәттә 8 абсолют җиңүчеләргә кермәдем. Әмма мин моңа үкенмим, димәк, минем әле киләчәктә ирешеп була торган югары ныктам бар. Үсәргә урын бар. Мария Гайнетдинова шулай дип саный. Мәктәп үзе дә шундый фикердә. Лицей үз уңышлары белән дан тота һәм барысы да мәктәпнең сизгер җитәкчелеге аркасында. Для меня, как для директора, это очень важно, потому что... Минем өчен директор буларак бу бик мөһим, чөнки алар бер кеше булып бәйгегә китәләр һәм бөтенләй башкалар булып кайталар. Профессиональ үсәләр, бәйгедән соң күзләре яна. Алар Бөтен Россия буенча фикердәшләр табалар, аралашалар. Алар конкурс кысаларында нәрсә эшләгәннәреннән профессиональ канәгатьлек алалар һәм аннары инде монда мәктәпкә яңарып, киләчәккә максат белән кайталар, планнар төзиләр. Минем өчен бу беренче чиратта минем хезмәткәрләрнең профессиональ үсеше. Мария Гайнетдинова укыту стажына 4 ел. 19 елда ул педагогика көллиятен тәмамлады. Соңыннан университетка читтән торып уку бүлегенә укырга керде. Мария беренче сыйныф укытучысы. Балалар белән ул иртән кичкә кадәр эшли. Дети меня очень часто называют мамой случайно. Балалар мине бик еш очраклы рәвештә әни дип атыйлар. Ягъни алар миңа шулай бик ияләшкәннәр, шулай яратканнар. Алар һәрчак Мария Тимуровна, сез игелекле, әмма сез шартканда катгый, шуңа күрә сез яхшы укытучы диләр. Шулай ук Мария Гайнетдинова робототехника буенча дәресләр алып барга өлгерә һәм уңышлы алып бара. Бөтен Россия бәйгеләрендә беренче урыннарны алып. Робототехника вообще очень интересное занятие. Робототехника бик кызыклы эш. Мин балаларны робототехника өстәмә дәрес түгел, әнәк менә ул укыту программасына кертелгән кебек тыярга тырышам. Шуңа күрә аларда җитдилек хисе күбрәк булсын өчен, мин укытучылар үзләренең дәресләрендә куллана
торган алымнар белән файдаланам. Педагогик дебют Бүтін Россия бәйгесе быйыл 17-ші тапкыр үтті. 146-ші лицей конкурста бірінші тапкыр гына катнашмый. Быйыл мәктәпнең 5 яшь укытучылары, инглиз башлангыч һәм өстәмә белем бирү укытучысы, педагог-психолог һәм 2 директор урынбасары катнашты. Алар барысы да финалга узып югары нәтиҗәләр белән кире кайттылар. Мария Гайнетдинова җиңүче, калган 4 белгеч лауреат булдылар. Казанның 182-нче лицейы уңышлы мәктәп Бүтін Россия конкурсында призер болды. Ярышларның финалы Мәскәүдә узды. Җиңү өчен 16 лауреат оешма көч сынашты. Иваклау дамыда конкурста катнашучылар үзләренең белем бирү методикалары турында сөйләделәр, командаларда эшләделәр, хезмәттәшләре тәҗрибәсен өйрәнделәр. Шулай ук алар киләчәк мәктәп модельләре турында фикер алыштылар. Ярышлар нәтиҗәләре буенча Казан лицее 3-нче урын алды һәм яңа белем бирү проектын тормышка ашыру өчен 500 000 сум грант тотты. Бәйгенең башлангыч этабында Россиянең 40 төбәгеннән 425 мәктәп катнашты. Казан лицей педагоглары лидерлар эшлегенә ничек эләкте, бу хакта Эльвира Җамалетдинова белде. Ну, конечно, еще успеть надо своим Максим нас еще мотивирует. Шулай 182-нче политехник лицейның командасы күптән түгел узган уңышлы мәктәп ярышы турында фикер алыша. Финалда 16 команда катнашты. Һәр мәктәптән 4 вәкил. Бинаның администрациясе, укучы һәм укучының ата-анасы. Конкурс 2 этапта узды. Башта онлайн, аннары катнашучылар Мәскәүгә киттеләр. Лид будущее сынавы кысаларында конкурсантлар белем бирү процессын оештыруның яңа методикалары буенча үз проектларын тәкъдим иттеләр. Сыңыннан финалистларны проект офисы көтте. Командалар парларга бүленде һәм билгеле бер проектның идеясын тормышка ашырганда партнер команда алдында торган проблемаларны хәл итү юлларын эзләде. Безне финалга чакырдылар. Бу 3 көн дәврендә безнең ярышлар үтте. Без үзебезнең проектларыбызны һәм башка мәктәпләрнең проектлары өстендә эшләдек. Аларның никадәр мөһимлеге, нинди яңалыклар кертеп була укыту системасына, шушыларны без бер-беребез белән тәҗрибәләр алыштык. Алсу Беглова 9-нче сыйныф укучысы. Уңышлы мәктәп ярышында ул укучыларда мотивация җитмәү проблемасын ачыкларга ярдәм итте. Ул укучыларга дәрестә проект эшләрен башкару кызык түгел дип саный. Аларга бу бирем авыр. Алсуның фикерләренә нигезләнеп политехник лицейның командасы проект эшчәнлеген төрле юнәлешләре буенча Сберлаб 04 мәйданчыгын ясадылар. Укучылар үз мәнфәгатьләренә таянып, үз проектларын тормышка ашыра алачаклар. Мәктәп укучысы сүзләренчә, бу шулай ук укуны яхшырту өчен менә дигән мөмкинлек. У учащихся низкая мотивация к проектной деятельности. Укучыларның проект эшчәнлеге белән кызыксынулары юк. Бу бик катлаулы, кызык түгел. Шуңа күрә укучыларның мотивациясе түбән. Бу проблеманы ничек хәл иттек? Без проект эшчәнлегенең төрле юнәлешләре буенча мәйданчыклар эшләдек. Укучылар үз мәнфәгатьләренә таянып, үз проектларын тормышка ашыра алдылар. Конкурста барлыгы 16 проект тәкъдим ителде. Шуларның 5-се генә тормышка ашыру грант ала алды. Политехник лицей бу 5-леккә керде һәм ярышның бронза җиңүчесе булды. Мәктәп бу конкурска узган ел бирелгән иде инде, әмма алар финалга узмады. Политехник лицей үзенең укыту программасы белән дан тота. Гадәти дәресләрдән тыш техник юнәлештәге һөнәрләргә дә өйрәтәләр. Шуңа күрә лицей директоры Руслан Дужников үз командасы белән бу юлы проектны үз лабораторияларында тормышка ашырырга булдылар һәм Сберлаб 04 исемен бирделәр. Икенче этапта мәктәп укучыларына эш уңайлы булсын өчен сайт уйлап таптылар. Политехник лицей бу сайтны булдыру өчен җиңгән грантны сарыф итәчәк. Директор сүзләренчә, мондый конкурслар мәктәп статусын күтәрергә, аны тагын да җәлеп итәргә ярдәм итә. Участвовать в таких конкурсах и завоевал призовые места. Мондый бәйгеләрдә катнашып, без мәктәпнең статусын, сөйкемлелеген һәм канәгатьлелеген арттырабыз. Бу ярышның төп бүләк 1 миллион сум күләмендә грант. Аны проектын тормышка ашыру өчен Хакасия Республикасының начар күрүче балалар өчен интернат мәктәп алды. Көмеш һәм бронза призерлары командалары 500 һәм 750 мең сумлык грантлар белән бүләкләнде. Бөгелмәнең 6-нчы сыйныф укучысы идеясын Бүтін Россия буенча хупладылар. Яшьтәшләренә булышырга теләгән малай социаль медиада популярлаша.
Kim turunda söz bera hem siz nechik yordam eta olasiz? Bu turada benim xizmatdoshim Niyaz Rahman Süler qiziqli tanaffus rubrikasida bolashaq hamma g'arib dunyosidan unikal yangiliklar. Исәнмесез, ноябрь ayının уртасы, демек яңа елга да күп калмый. Нәтиҗәләр ясый башласам да була торгандыр. Бу кызыл тәнәфес сәхифәсе алдагы минутларны безнең белән бергә үткәрегез. Туган телне өйрәнү бер кайчанда соң түгел. Бу сүзләрне Татарстанның Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Мәскәүдә студентлар белән очрашу вакытында җиткерә. Аның сүзләренә караганда, җитәкче 45 яшькә кадәр татарча бөтенләй белмәгән. Ләкин мин үземә туган телне өйрәнүне максат итеп куйдым ди. Тормыш ана шулай ул кайбер эшләрне мәҗбүри эшләргә мәҗбүр итә ди Фәрит Мөхәммәтшин. Миңа калса, аның мисалы күпләргә үрнәк. Открываю татарские книги Разиля Валеева, Туфана Миноллина, других писателей. Кашкарб океем, чтобы сам себя слышать. И она говорит, у тебя крыша, что ли, поехал, сильно следующий. На этом лызе я не хочу хуже других быть. Я татарин, я представитель парламента, я должен показать пример. Безнекеләр булдыра. Хәтерләсәгез, Россия мәктәп укучылары Индонезиядә халыкара күргәзмәдә үз эшләре белән катнашканнар иде. Хәзер исә конкурсның нәтиҗәләре билгеле. Бали шәһәрендә ял түгел, үз җыйламалары белән дөньяны яуларга килгәннәр алар. Шулай итеп, алтын медальләргә Насия Елисеева үпкә авыруларын диагностикалау буенча үз җайламасы белән, Саша Сухоцкий автомат рәвештә дарулар бирү өчен контейнер, ә менә Костя Базуев роботлаштырылган һава мониторингы системасы өчен алтын медаль алды. Көмеш медаль тагын бездә. Саша Смуров водородның ягулыгы энергиясендә электр машинасы проекты, Ани Козлова вагоннар өчен махсус җайланма, Анжелика Исаченко исә гибрид автотаккыч, ә менә Егор Таяков мәче өчен ишә торган фонтан өчен приз алды. Афәрин, яшь кулибиннар. Дедушка просто лежал в больнице, вот, и ему как-то это все надоело, вот, ну и он сказал такой, ну, что можешь, если помочь как-то, вот, ну и мне как-то родилась идея сама, вот, чтобы сделать помощника для медицины. Ә менә Бөгелмә шәһәрендә яшәүче 12 яшьлек Илдан үзенең киң күңелле булуы белән шаккатырды. Әлеге малай мөмкинлекләре чикле булган балалар өчен санаклар җыя. Бу хәбәр бөтен ил буенча таралган. Россиянең төрле почмакларыннан нинди детальләр кирәк дип элемтәгә чыгалар икән. Илдан инде 2 санакны җыйган. Берсе ДЦП белән авыртучы малайга, икенчесе исә эпилепсияле балага китәчәк. Әлеге компьютерлар аларга укуларында ярдәм итәчәк икән. Мондый изгелек каршында партик баш иясе генә кала. Идея пришла моему сыну, он решил ремонтировать и отдавать, потому что столько, как говорится, собирать у нас нету просто таких помещений, чтобы эти компьютеры куда-то просто собирать, ставить. Поэтому решил он у меня их собирать, ремонтировать и отдавать семьям. Люди и так тратятся много на лекарства на детей, много ездят на операции, много средств уходит на лечение. Купить себе, позволить они эти компьютеры не могут. Сын находит время, находит все запчасти, которые ему необходимы. Пластинадан мультфильм ясаган Уфада яшәүче студент Артур Зейнетдинов Тукайның шүрәлесен әнә шулай җанландыра. Ул барышында пластилиннан әвәләп хәтта тулы бер мультфильм ясый. Миңа калса, бу бик шәп килеп чыккан. Тагын башкаларын да көтеп калабыз. Вдруг, откуда ни возьмись, вышел к нему навстречу Шурале. Весь он покрыт шерстью, хвост извивается, длинные уши. Увидел Шурале дровосека и захохотал. Вот с кем я сейчас поиграю, вот с кем я сейчас посмеюсь. Как зовут тебя, человек? Меня зовут Прошлый год. Давай прошлый год с тобой поиграем. Кто кого перещекочет. Поэтна менә шулар иде. Очрашырбыз. Сәламәт булыгыз. Социаль челтәрләрдә безгә язылыгыз, онда сез безнең программаларның барлык чыгарышларын карый аласыз. Фикерләрегез, теләкләрегез белән уртаклашыгыз. Бердән-берлек һәм каватланмаслык уңышның аерылгысыз өлешләре дип ышанып әйтте рус язучысы Федор Михайлович Достоевский. Уңышларга ирешегез, бәхетләр генә телибез. Яңа сезонда очрашырбыз. Сау булыгыз.